Kasılaqsın ağa doydu kömüskәçilәрен күннәргәр үгәз быһытының күндәрен әһлегәр темир көләләр күрәхтәре итыллар. Буларның күрәккә 19 масына кытты бит боллагына быел сүрбәт экипаж иринкәрен төстә. Географиядә кәңәтә күрәккән нам Жокускай таатта горнай өлөхмәйтене бүрү беләк командалары күрәктәсләр. Онта хылай элбәни хәлләр. Хылай олата уревен үддәни һәр күрдү көстөр. Колубура былырын бирди экипаж болла быел командный күрдү болла. Эте бастыгы колуну бут командныйга үстү масына. Олата районтан кырата төт масына келди. Бүнденәге күрәктәргә кыттачылар казда төһмәккә бәяләре сүрәр көтер боллактарына быел көрәчүләр багасыналарын учоттан төһмәктәргә бартыгар масынанын аян болла. Арай ытылак биатлонера оннан калла. Быел улуска кар калың болан төһмәктәр эрисиләк болан бедиләр. Масыналар барылары Борстой батык барар күрдүктәре рәрети борон хулак масыналар. Итине Борстой обычная трассага жырвазыгынан кире манна içinde kim bir bakın onun bu volatlar oңстоллары tümsüylәхтәре bu команда bu hütнән сайдан нихәлләре онна машиналарын көрүнләре техник хайдан нихәлләре көстөрмәнне bu көрәккә Атын харайын күрәктәртән кубак поршня машинага күчтәге дәбиле көрбәт онын иномаркалар ваҗиктәре катар күен көрсүһүләре дә яккасып. Төрт төһмәк тухары омукда дойдуда хәптәре ара бара истиләр. Түмеккә хунтардар саңагылы мотиномаркалар тәңнәгән. Бул бата идене команда кубагы онна 2 омук мотоциклын дойду тугары җабарда. 2 старталар болулар онна кинләре тиләк баттаха олокток күндәле командада үһиш местәгә дагыста. Азия Рокстейн корейский Врангелер аналога. Корея олду, антон ходовка тайын тук Toyotoskai, моторы Toyotoskai турар. Кадер бидин белемнән каян бай оңоступ. Бу күрәктәр илгәттән үҗет күрдү хунтардан мәҗикире һәҗәбет кыттавыт. Бу үс кубак болар. Бәһис төһмәгәннән команданың күрәк болла, манна Казбидди командатын үстү массына кытынна. Нурба халын карын кайтан команданың күрәккә таатталар биетәккә маңнайгынан кәлән олохток күндәдәге фирма турбут убахатын ыллылар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сахатыр Биднята, Нюрба.